Сәлам, дуслар! Сәлам барыгызга да. Роботлар һәм техника белән танышуны дәвам итәбез. Сезнең квадрокоптер турында ишеткәнегез бар инде. Алар ярдәмендә матур күренешләр төшерәләр. Ә менә аэротакси турында белә идегезме? Мин дә белми идем. Бу аэротакси ике пассажирны сыйдыра. Сәгатенә 110 километр тизлек белән оча. Хәзерге көндә очып китү өчен махсус мәйданчыклар булдыру өстендә эшлиләр. Бу аэротаксига охшаган тагын бер дрон бар. Анысы инде йөк ташу өчен. 200 килограмм авырлыктагы йөкне тиз арада бер урыннан икенчесенә күчерә. Харун, реклама ясыйбыз. Яңалыклар белән генә танышабыз. Ясамыйм бит, ярар, дәвам итик. Син мине җырлатмакчы буласыңмы? Юк инде, мин дроннар белән идарә итәргә телим. Менә бу абый кебек. Харун, ул бит дроннар белән идарә итми. Бу дроннарда махсус чиплар бар. Чипка махсус программа урнаштырылган. Шулар ярдәмендә кеше дроннарга команда бирә. Ә, команда бирә. Макмай, аппорт. Харун, мин бит эт түгел. Һәм миндә андый программа юк. Аппорт этләргә бирелә торган команда. Француз теленнән алып кил дип тәрҗемә ителә. Ярар, дрон кирәк булыр ахрысы миңа. Монда да синең өчен яңалык бар. Хәзерге көндә дроннарны теләсә кайчан куллану тыела. Аларны һавага күтәрү өчен рөхсәт кәгазе алырга кирәк. Беләм мин ансын, 250 граммнан авыр дронны теркәү кирәк. 2019 елдан дроннарны куллану буенча закон кабул ителде. Квадрокоптер ярдәмендә нинди матур видеолар ясыйлар. Дроннар матурлык өчен генә түгел. Мәсәлән, табигать хәвеф-хәтәрләреннән соң масштабны бәяләү өчен квадрокоптер төшергән видео яки фотолар бик ярдәм итә. Йә, ярый Макмай, бүгенгә җитәр, сау булашыйк. Гадәттәгечә. Чип дисеңме, программа дисеңме, хәзер ясыйм мин сиңа. Макмай аппорт программасын.